Халыкара туган телләр көненә багышланган чаралар Казан Федераль университетында да байтак булды. Телләргә өйрәтү методикасын камилләштерүгә багышланган онлайн семинарда хәбәрчебез Айзилә Батырханова да катнашты. Телләрне өйрәтүдә заманча һәм инновацион технологиялар, методиклар, проблемалар. Бу һәм башка бик күп мәсьәләләр телләргә өйрәтү методикасын камилләштерү, прогрессив практика белән алмашу мәйданы 6-нчы халыкара фәнни методик онлайн семинарында күтәрелде. Әлеге семинарда 5 илдән төрле дәрәҗәдәге катнашучылар бар. Алар арасында проректорлар да, телләр белән шөгыльләнүче, телләрне укыту методикасын камилләштерүгә үз хезмәтләрен багышланган профессор, галимнәр дә һәм әлеге телләрне укытуга үзләреннән көч кертүче гадәти мәктәп укытучылары, вуз укытучылары да бар. Семинарда инглиз, алман кебек чит телләргә өйрәтү турында, шулай ук төрки телләрне үзләштерүнең үзенчәлекләре турында бик күп мәгълүмат яңгырады. Казахстан, Төркия, Германия, Үзбәкстан һәм Россия югары уку йортларыннан галимнәр чыгыш ясады. Бик кызыклы һәм файдалы сөйләшү. Безнең өчен һәр оешманың вәкиле, алар үз өлкәләрендә, үз юнәлешләрендә, үз илләрендә танылган мөгаллимнәр, танылган лингвометодистлар үзләренең эш тәҗрибәсе белән һәм бүгенге көндәге эшнең торышы белән уртаклашалар. Айзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.